Казан Кремлена үз эшендә зур казанышларга ирешкән татарстанлылар чакырыла. Төрле өлкәләрдә хезмәт куйсалар да, аларны бер максат берләштерә – республика үсешенә зур өлеш кертү. Шатлыклы көн. Нигә дигәндә, үзебезнең иң булган күп милләтле халкыбызның алдыңгыларын, көчен, белемен биргән кешеләргә рәхмәт сүзен әйтергә мөмкинлек бар. Башта Россия Федерациясе дәүләт бүләкләре тапшырыла, аларга 7 татарстанлы лаек булды. Зөбәйдә Яхина 50 ел буе адвокат булып эшли, 45 ел масса күләм мәгълүмат чаралары белән хезмәттәшлек итә. Кануннарны халыкка татар телендә аңлаешлы итеп җиткерүдә дә зур өлеш керткән. Зөбәйдә ханымга бүген фидакарь хезмәт өчен медале тапшырдылар. Юридик хукук кануннар белән кешеләргә аңлату, аларны агарту эшендә эшләнгән эшемнең күбрәк бәяләнде дип уйлыйм мин. Адвокатлык эшемдә дә әлбәттә минем тарафтан якланучылар миңа рәхмәттән башка сүз әйткәннәре юк. Рафис Әхмәтҗанов заманында шахтада да эшли, төрле предприятиеләрдә дә хезмәт куя. Күп кырлы эшчәнлеге өчен бүген аңа ТССРның 100 еллыгы медале тапшырылды. Хәзер мин лаеклы ялда, әмма ләкин һәр чак көн сайын общественный шөгыльләнәм, исән сау, тагын да шулай эшләргә һәм яшәргә насыйп булсын иде. Фәүзия Кашаева республика алдындагы казанышлары өчен орден медаленә лаек. Ул биналарны арендага бирү буенча һәм төзелеш өлкәсендә шәхси эшмәкәр. Физик мөмкинлекләре чикле булуга да карамастан, инде 18 елдан артык актив хезмәттә. Менә ул миңа тагы эшләргә дә, яшәргә дә менә шул көч бирә. Мин бик довольна, что ведь в жизни и так получается. Мин бик канәгать тормышта. Татарстан алдындагы казанышлары өчен орден медале белән шагыйрь Рәдиф Гаташны да бүләкләделәр. Рәхмәтен җиткергәндә ул президентның Дәүләт Советына еллык юлламасында укыган шигырь юлларын да искә алды. Татарстан киләчәккә синең ышанам дип әйтә. Без дә шул ышанычны хуплыйбыз, шуңа кушылабыз һәм үзебезнең җитәкчеләребезгә узын гомерләр телибез. Бүләкләнүчеләр арасында Дәүләт Советының матбугат хезмәте җитәкчесе Резида Макуева да бар. Ул ТССР оешуга 100 ел медаленә лаек. Бүген дәүләт бүләкләрен барлыгы 46 кешегә тапшырдылар. Фәрит Мөхәммәтшин сүзләренчә, аларның барысы да җаваплылыгы республика язмышына битараф булмаулары белән яшь буынга зур үрнәк. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.